Нинди тормыш белән яшисең гимназия? Нинди яңалыклар белән тулыландысың ул? Тәрбия темасында иң мөһим роль нинди? Кызыклы һәм файдалы ялын ничек үткәргән? Шушы һәм башка темаларны чагылдырган тапшырыбызны башлыйбыз. Сезнең белән мин, Гарипов Рәдис булырмын. Укытучы ул балалар киләчәгенең бер өлешен язучы шәхес. Әнди янында сине аңлаучы, дөрес тәрбия бирүче һәм аң белем өстәүче кеше булса, син иң бәхетле укучы саналасың. Шушы сыйфатларга ия булучы укытучылар 27 февраль көнне Яшьлек милли мәдәни үзәгендә ел укытучысы 2014, ел сыйныф җитәкчесе 2014, ел дин укытучысы 2014, ел китапханәчесе 2014, республика күләм конкурсларының йомаклау өлешендә район этабы җиңүчеләрен котлау тантанасында катнаштылар. Моның турында түгәрәк Габдрахимова Лилия һәм Закирова Алина репортажында. Сезгә карап кемнәр сокланмаган? Тырыш та сез, җитез дә. Киңәш сорап килсәң җавабыгыз һәркемдә әмәлдә. Мин бу сүзләрне ел укытучысы 2014 бәйгесендә катнашучы укытучыларга багышладым. Әйе, мин хәзер Актаныш районының Яшьлек үзәгендә. Ел укытучысы 2014 исемен гуманитар гимназия-интернаттан беренче квалификацион категориялы инглиз теле укытучысы Гарипов Рамил Марат улы яулый. Сәлимә Фаташевс. Исәмсез Рамил Маратович, белгәнемчә, сез ел укытучысы 2014 бәйгесендә беренче урын алдыгыз. Сез бу җиңүгә шатмы? Исәмсез әлбәттә мин шат, кайдасым китә бу җиңү сынап тырыштык. Накып әзерләндек һәм безнең киләчәктә дә зонада бар, республикада бар, шуның өчен безгә тагын эшләргә. Сез җиңүегезгә ышанасызмы? Беренче урын алырмын дип уйлыйсызмы? Русча әйтмешле, плохо тот казак, кто не хочет атамана, видим, без ышанабыз җиңәбез. 2014 дигән мактаулы исем сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатының сыйныф җитәкчесе Аюбова Ләйсән Рәшит кызына бирде. Син безнең укытучыларга нәрсә теләп каласың? Укытучыларга яңа уңышлар, балаларын яхшы итеп тәрбияләп, укучыларын үстерергә, аларга белемнәр яхшырак бирергә һәм алардан һәрвакыт яхшылык бәйгесенең җиңүчесе сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатының тормыш игенлеге нигезләре укытучысы Сыйфатуллин Ришат Тимершаев улы. Сәхнәгә рәхмәт итегез. Гимназия һәр шәп беренче. Әфәрин укытучыларыбыз. 13-14 март көннәрендә гимназия интернет базасында ел укытучысы 2014 республика күләм конкурсының зона этабы узды. Актаныш, Минзәлә, Тукай, Менделеевск, Әгерҗе районнары һәм Шаллы шәһәреннән 3 конкурсант ашык дәрес бирү, мастер-класс күрсәтү конкурсларында көч сорашты. Районның гимназия интернатының инглиз теле укытучысы Рамил Гарипов та яклады. Нәтиҗәләр март ахырында билгеле булачак. Гимназия интернатының инглиз теле укытучысы Тимирова Лилия Филон кызы Актанышның 2 санлы мәктәп базасында узган инглиз телчеләренең регионара семинарында катнашып, интернет челтәрендәге мәгълүмати ресурслар инглиз теле дәресендә дигән темага уңышлы чыгыш ясап кайтты. 5 март көнне гимназиядә директорлар семинары узды. Сөйләш булыр алдыннан директорлар мәктәп эшчәнлеген, дәресләр барышын карап уздылар. Укучылар аларны һәрбер класс эшчәнлеге белән таныштырдылар. Акчелкән кеше эшчәнлегенә аеруча игътибар бирелде.
Директорлар газетінің рубрикалар эшләнген Мирасыбыз проектын карап уздылар. Укытучылар гимназия укучыларына үзләренең киңәшләрен тәкъдим иттеләр. Директорлар мәктәп белән танышып чыккач, без аларның фикерләрен сораштык. Илсур Илдусович гимназия хакында искиткеч мәктәп, искиткеч балалар, искитмәле укытучылар. Шамил апа түбәндәге җавап фикерен җиткерде. Сезнең мәктәпкә килеп кергәч, икенче дөньяга эләгәсең. Бөтен әйберләр яңа, мәктәп матур. Укытучыларыгыз шундый әйбәт, оештыру да көчле, балаларыгыз шундый актив, бар нәрсәгә дә катнашалар дигән җылы фикерен җиткерде. Белем темасынан сәнгать темасына күз салыйк. 20 февраль көнне район мәдәният йортында республика күләм Созвездие йолдызлык 2004 эстрада фестиваленең район туры финалы узды. Беренче турда чыгыш ясаган 1647 номер арасыннан сайлап алынган иң-иңнәр катнашында зур гала концерт булды. Безнең гимназия укучылары да төшеп калганнардан түгел икәнлекләрен тагын бер кат дәлилләделәр. Җиңүчеләрне чын күңелдән котлыйбыз. Менә алар. Гарипов Радис конференц номинациясендә 1-нче дәрәҗә диплом, Газизова Сөмбел вокал соло номинациясендә 2-нче дәрәҗә диплом, Гаязова Лилия вокал соло номинациясендә 2-нче дәрәҗә диплом, Шакирова Лейла, Егорова Аделина конференц номинациясендә 2-нче дәрәҗә диплом, Тимирова Илсинә, Минхажев Аяз конференц номинациясендә 3-нче дәрәҗә диплом, вокал ансамбль номинациясендә 3-нче дәрәҗә диплом. Бию коллективы хореография номинациясендә Гран-при. Егет кызларыбызның уңышлы чыгыш ясау нәтиҗәләрендә гимназия интернат коллективы район үзәге мәктәпләре арасында 1-нче урынга лаек булды. 26 февраль көнне гимназия интернатта Татар егете 2004 конкурсы үтте. Конкурс нәтиҗәләре буенча 1-нче урын Файрушин Айбулатныкы, ә Гран-при иясе булып 9-нчы сыйныф укучысы Закирҗанов Алмаз танылды. Тулырак мәгълүмат Габдрахимова Лилия һәм Закирова Алина репортажында. Хәерле көн телик, хәерле дип башлык кичәне. Бәйрәм бүгенгесе Татар егете бәйгесе. Хәерле көн, исәнмесез кадерле. Шөкер булмасын, нәтиҗәләре яхшы булырга, чөнки егетләр яхшы әзерләнгәндер дип өметләнәм. Барысы да яхшы булыр. Белгәнебезчә, хәзер син иң беренче итеп чыгыш ясыйсың. Син борчыласыңмы? Татар булу хош килә күңелемә. Биюгә, җырга бик оста, сүзгә керми кисәгә. Бүгеннән кисәм дә кичләрен җәяүләп йөрим. Гимназияны мин һич онытмам. Анда бик күңелле тормыш. 6 сәгать укыгач кичкә кадәр белем алам дип син тырыш. Максаты нинди? Үзеңнең классыңның данын яклаумы, әллә инде син үзеңне чын татар егете икәнен аңлатасың киләме? Салям, Лилия. Конечно же, охота было защитить свой класс, но хочется и самому тоже выступить. Гимназия этабында 1-нче урынны яулаучы Егорова Аделина белән Файрушин Айбулат район күләм конкурслар Татар егете 2004 һәм Татар кызы 2004 бәйгеләрендә гимназия данын яклап уңышлы чыгыш ясадылар. Актарышның төрле авыл мәктәпләреннән, район мәктәпләреннән килгән катнашучылар арасында безнекеләр иң-иңнәр рәтендә булды. Бу турда кыскача видео сюжет карап китик. Айбулат булай исем geldik cismen. Şevvalide çok bulsan da bilemem cevap isen.
Дүртле киштегә укыйм, спортны бик яратам. Келәмдәге көндәшләрне баш аркан чыйып атам. 80 яшьлек әбием бар әтием, әнием, абыем, көрәш остазым, Рәсүл яраткан энем. Кишер мине иле, синең бөек исмең белән килеп сугышка, данлы үлем белән күлләнмәдең бу тәнемне соңгы сугышта. Юк, мин сине узган бер тегедәй сансыз гомерем өчен татмадым. Балкон шаһит, мин түгел мәшәкать утым белән ат итүче канлы сугышта үлемгә дип ачы нәфрәт белән елмаермын соңгы сугышта. Үлемгә дип ачы нәфрәт белән елмаермын соңгы сугышта. Geçen sahtada kızların yanında ara kaşlı, zika boylu, tatlar ışkıda bu katlık yaşar birde görgenim yok idi. Sen bitliğine göre misin? Dışkı matolabını bileydi. Eşki sebeymiş. Min, tatar kızı. Yazgı yağmur tamşısına dinle. Son, ver bolsam diye benim kömülüm. Adı yine ismi başkanı deneyim. Unutursun. Гуманитар гимназия интернет базасында укучыларның сәләт оешмасы вәкилләре белән очрашуы уздырылды. 1994 елдан башлап сәләт проектларында һәм программаларында катнашучы Татарстанның район һәм шәһәрләрендә, Россия Федерациясе төбәкләрендә яшәүче меңнәрчә студент, мәктәп балалары, республиканың һәр уку йортларында диярлек белем алучы йөзләрчә студент һәм аспирантларны вуз һәм көллият мөгаллимнәрен берләштерелгән интеллектуаль виртуаль киңлек ул. Февраль айында гимназия интернет базасында иң шәп әйдәман республика күләм конкурсына район этабы узды. Киләсе репортаж шул хакта булыр. Әйдәман класстан төшүчеләр ярдәмендә балаларның юлын мавыктыргыч итеп оештыручы һәм һәр яктан сәләтле укучы. Класстан төш үткәрелгән тәрбия эшенең әһәмияте шунда. Үткәрелгән һәрбер эшнең чарының файдалы булуы. Нинди генә эш башкармасын, нинди генә шөгыль тапмасын, укучы үз эшенең, үз шөгыльнең файдалы, кирәкле икәнен тоярга тиеш. Укучыларда шәфкатьлелек, киң күңеллелек, башкаларны ихтирам итү хисләре уятырга тырышу, булар гимназиябез әйдәмән Фирүзәнең көндәлек эше. Укучылар белән аралашу аша даими рәвештә алып бара алалар. Үзенең һәр хәрәкәте, һәр сүзе, һәр гамәле белән
Шулай итеп конкурсның абсолют җиңүчесе дип сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатының 10-нчы сыйныф укучысы Шәйхуллина Фирүзә табылды. Аңа конкурсның соңгы этабында уңышлар телибез. 4-нчы сыйныф укучысы Миргаязов Илдар Талантохов бөтен Россия конкурсында катнашып, рәсем номинациясында 2-нче урынны яулады. Афәрин, Илдар! 27 февраль көнне беренче мәктәп базасында үткән республика күләм музыкальная шкатулка бәйгесенең район этабы узды. Анда гимназия интернаттан хореография номинациясында Хәзинә бию ансамбле җитәкчесе Мусина Миләүшә һәм иң яхшы режиссер номинациясында гимназия театр коллективы җитәкчесе Усайнов Линар беренче урынны яуладылар. Алар республика этабында чыгыш ясау хокукына ия булдылар. Ayaklarının kekreliği kekere bala. Кыл яхшылык кешеләргә кеше булам дисәң, авыр булыр өсләреңә гөнаһ тонын кисәң. Айра бел ак-караны, начар юлда йөрмә. Яхшы белән явызлыкны бер үк бутый күрмә. Шатланырсың ярдәм кылып ялгыз әбиләрне, үскәнем дип, матурым дип, юат нәниләрне. Кеше булып яшим дисәң, бул син кешелекле. Бәхетле көн итим дисәң, бул син игелекле. Шушы һәм башка тәрбияви темаларга без тәрбия кыйммәтләре сәхифәсендә гимназия интернат психологы Мисбахова Лилия Рәшитовна белән әңгәмә кырдык. Bizning sahifamiz tarbiya qiymatlari deb ataladi. Нәрсә соң тәрбия qiymatlari? Сәмсез Рима, тәрбия qiymatlari ул Рима. Кеше җәмгыятьтә үз-үзен дөрес тотышы, шулай ук тиешле һәм урынлы итеп киенүе, кешеләр арасында дөреслекне аңлашу гына түгел икән тәрбия qiymatlары. Тәрбия qiymatlары ул кешенең күңеленең матурлыгы, байлыгы икән. Нәрсә соң күңел? Күңел байлыгын без бик беренче урынга куябыз. Күңел төшенчәсенә билгеләмә биреп киткәндәр имма, була дип әйтергә кирәктер. Бала туганда аның күңеле чипчиста кагаз бите кебек була. Билгеле яшькә кадәр бу кагаз биттән аның әти-әнисе, туганнары тулыландыра. Һәм ул бала үсә төшеп, күңел кагаз биттән ул теләгәнчә сыза бизәкли ала. Һәм шуны да әйтеп китәргә кирәктер. Бу кагаз бите нихәтлек аның чистаграк пак булса, аны әйләндереп алган кешеләр дә аңа карата күңеллерәк булачак. Лилия апа, бу темага сөйләшкәч, минем күңелемдә мондыйрак шигырь туды, һәм аны әйтсәм, бәлки урынлы булыр. Ак кагазга тиңләп булган икән кешеләрнең тормыш юлларын. Һәрбер кеше үз рәсемен ясый, үзе сызган юлларын. Өстәлендә ак кагазым ята, әтисләрнең тора төрлесе. Кара төсләр читтә торып торсын, яктылар күңел көзгесе. Шушы кыска вакыт эчендә күңелдә туган бу шигыремә бик тә урынлы булды. Рәхмәт бу шигырем өчен. Димәк, шуны әйтеп китәргә кирәктер. Тәрбия кыйммәтләре дигәндә, беренче чиратта күңел көзгесенең чиста һәм пакылыгында ядырмы? Әгәр дә мин сиңа түбәндәге тәрбия кыйммәтләрен санап китсәм, син беренче урынга кайсын куяр идең? Беренчедән тышкы кыяфәт, йөз матурлыгы, кылган эш-гамәлләр һәм күңел чисталыгы. Әлбәттә, инде беренче урында күңел чисталыгы. Икенчедә эш-гамәлләр, аннан соң инде йөз һәм тышкы кыяфәт матурлыгы. Әйе, бик дә җаваплар алынды. Рәхмәт. Biz rəhmət istəyirik yapar bik matır һәм мәгънәле әңгәмәбез өчен. Бүген сезнең белән хәят тапшыру өчен Римма Фарахова булды.
Спорт ул безнең һәм сезнең сәламәт яшәү рәвешебез. Бала чактан ук һәр даим спорт белән шөгыльләнсәң, үскәч һичшиксез үгәнмичәксең. Беренче март район оешмалары арасында үткәрелгән Спартакиадада безнең гимназия укытучылары Лашын һәм Иман спорт сарайларыннан аз гына калышып, 3нче урынны яуладылар. Алдагы бәйгеләрдә дә уңышлар телибез сезгә. Посвященному мальчику. Без бүген ягъзали ягътар конкурсына чыктык. Балачак иле ул күңелләрдә кайгысыз аяз көннәре, уйнап туймас уеннары һәм уенчыклары, балалар бакчасы һәм мәктәбе, билгеле инде шатланып көтеп алган бәйрәмнәре белән хәтердә саклана торгандыр. Чөнки шагыйрьләр әйтмешли, балачак үзе бәйрәм. Атна саен чыгачак Җомга көн кич белән сәхифәсе тапшыруыбызның бәйрәм кичәләренә шагылдырган өлеш. Күптән түгел үткәрелгән ягъзали егетләр чарасы да шундый күңелле мизгелләрнең берсе. Исеменнән күренгәнчә, бу гимназия егетләре арасында үткәрелгән бәйге ярыш. Егетләребез тәрбиячеләр Ленар Наилевич һәм Рушан Раифович җитәкчелегендә 2 командага бүленеп көч сынаштылар. Ярышның темасы диңгезчеләр иде. Шунлыктан барлык егетләр дә тиешле киемнән булдылар. Рушан абый командасы җитезлек, белем, пародия, бию осталыклары буенча сынауларны төгәл үтеп, 2 баллга өстенрәк булды. Açıklar bayram, 19'da 5 һәм 21 açıkları белән безнең Рушан абый командасы. Безнең гимназия. Шушы күңелле нотада бүгенге тапшыруыбызны төгәллек. Киләсе очрашуларга кадәр саулыгыз. Пока-пока.